Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Инде менә без бүген стройкада бер төркем безнең мәчет актив активы, җәмәгать мәчет активы. Һәм без инде җомга намазыннан соң, икенде намазыннан соң килдек бу стройкага, танышырга, үз булдырганча догалар кылырга. Менә без рәис һәм менә Рамазан белән күп еллар буе йөрдек. Шушы мәчет яныннан намаздан кайтканда һәрвакыт сөйләшә идек, кайчан башланыр бу төзелеш, кайчан башланыр инде дип. Өмет өзмәдек. Шуңа күрә тора-бара бу стройкада Аллаһның рәхмәте белән куәтле кешеләр барлыкка килә башлады. Безнең шәһәр башлыгы да килде. Һәм җитәкләде бу стройканы. Һәм Әлфәс хәзрәт безнең инде тапты шундый җаваплы бер кешене, авторитетлы кешене, Үлгалимовичны менә бүген ул безнең белән тора. Һәм инде шуннан соң безнең стройкада куәтле строительләр барлыкка килә башлады, стройтростлар, Горшков, алар турында Үлгалимович үзе әйтеп китәр инде. Евростиль кебек. Һәм бу көндә күрәсең, нинди алга китеш. Бу инде хыялланып та алмый торган хәл бит. Шулай бит, хәтерлисеңме, күпме, күпме сөйләшеп йөрдек без инде. Аллаһ Тәгалә безнең сөйләшкәннәрне ишетте, догаларны ишетте. Рәис хәзрәтнең башыннан бөтен нәрсәне күреп торучы, шуның чакырдык. Аңарга бүген 80 нче яшь инде. 88. 88 яшь, ул инде бу Төмәчнең тарихын башыннан бөтенесен белә торган кеше, Аллаһның рәхмәте. Рәис үзе бер кеше иде. Әлхәмдүлилләһ, менә безнең Тәвә мәчете 92 елны 22 июльдә ачылынган иде. Шуннан соң икенче көнне килеп монда бер зур делегация белән килеп таш куйганнар иде. Шуннан соң безнең өметебез гел шуңарга итеп тордык инде. Кайчан, кайчан бездә бу төзелеп башланыр дип. Әлхәмдүлилләһ, шундый авыр еллар аша үттек. Әлхәмдүлилләһ, менә шундый килеп чыкты безгә. Аллаһ Тәгалә бирде. Менә бу яңа главаны дип әйттер инде. Әлхәмдүлилләһ, эшебез китте шуның белән. 19 елның октябрь аенда нан соң безнең эшебез күзгә карап үзгәрде. Әлхәмдүлилләһ, менә бүгенге көндә уже без нинди бинада басып торабыз. Тәрәзәләребез дә бар, крышабыз да бар, әлхәмдүлилләһ, стеналарыбыз да бар иде. Танырлык та юк иде хәзер. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу көнне күрергә насыйп итте Аллаһ Тәгалә. Менә без шат, шушы уже мәчетебезнең ям шәһәребезнең нуры булачак җәмәгать мәчетебездә менә уже ни күрәбез, тәрәзәләр куелган, уже манаралар күтәрелә, әлхәмдүлилләһ. Без менә киләчәген шушы мәчетләрдә, шушы яңа мәчетебездә таза исән сау булып, намазлар укырга насыйп булсын, шул мәчеттә гыйлемнәр алырга насыйп итсен. Иншалла. Рахман Аллага шөкер, безнең менә инде әйтеп киттеләр, безнең мәчетнең төзелеше ипләп кенә бара. Күп кешеләр ярдәм итәләр. Төзүчеләр дә, менә мәчеткә килеп эшләп китүче кешеләр дә, строительләр, рабочийлар, әбиләр, апалар акчаларын китерәләр мәчеткә. Аннары соң инде байтак кына безнең предпринимательләр ярдәм итәләр. Шуның аркасында менә бүген инде безнең мәчетебез менә шундый хәлдә. Вентиляция эшләрен башладык, сантехниканы башладык, витражларны куялар, манараларны күтәрәбез. Бәлки, ләкин, ләкин эшләр әле күп. Менә котельный төзи башладык. Монда йылы бирә кирәк киләсе елга. Инде отделочный эшләр алып бара башларга кирәк. Әйтергә кирәк, монда безнең хәзер Евростиль организация кушылды бу эшләргә. Гайсин Илнар Миланович кул астында ул байтак эшләрне алып бара. И киләчәктә дә шул отдел кешеләрен, шул организация эшләр без ышанып торабыз. Менә шулай иттереп, алда безнең әле тагын бик зур бурычларыбыз бар. Кем турында әйтмәдек, үпкәләргә кирәк түгел, аның савабы тагын да күбрәк була. Кем турында әйтмәде, Аллаһ Тәгалә аларны онытмый, Аллаһ Тәгалә күреп Аларны, аларны әйттереп бетереп булмый. Мин берсен генә әйттем шуның өчен. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, 2018 елны исегездә булса, менә шушы җир белән тигезләнгәч тә, менә монда җәмәгать намазы укыдык. Өйлә намазы укыдык. Шушында эссе бер көн иде, матур көн иде. Һәм шәһәребезнең имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт әйткәнчә, шушы эштән соң, шушы гамәлдән соң эшләргә бәрәкәт килде, ул ныклап зураеп китте ди. Чынлап та җәмәгатьтә бәрәкәт, бергәләп кылынган догада көч, Аллаһы Тәгалә якын, бирәм ди, сорагыз гына ди. Әмма дә ләкин кеше кайвакытта оныта. Ләкин менә шул әйберне онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Уҗибу дәгъвәтә даи иза даан ди. Мин җавап бирәм сораучының догасына, әгәр миннән сораса ди. Шуңа күрә инде бүген әлхәмдүлилләһ җомга көне, шушы соңгы сәгатьләре җомга көненең мөбарәк булган вакыт. Коръән укып, бер дога кылып китсәк, иншаллаһ, тагын эшләребез тагы да җиңеләер. Аллаһ Тәгалә бирүче, Аллаһ Тәгаләнең йорты, үз йортына ул ярдәмнәрен бирәчәк, монда бер шигебез дә юк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Rabbim Allah, үзеңнең ризалыгыңны өмет итеп, кылган гамәл гыйбадәтләребезне, укыган Коръән аятларын, инде үтәлешендәге булган хата кимчелекләрне кичереп, гафу итеп, төзәтеп, үз фазылың белән тулыландырып, кабуллыкларга ирештереп, әҗер саваплар насыйп итә, Раббым Аллаһ. Я Раббым, шул кылган гамәл гыйбадәтләребездән, укыган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер савапларны бездән дәвам итүче барча мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә кардәшләрнең рухларына ирештереп, барчасының да рухларын шат кыл, Раббым Аллаһ, барчасынан да разый бахил булып, шул дөньяда яшәгән вакытларында белеп, белмичә кылган гөнаһларын гафу әйләп, булган әҗер савапларын арттырып, иманнарын юлдаш кылып, ахыргы урыннарын үзең вәгъдә иткән җәннәтләреңнән насыйп һәм мияссәр кыл, Алла. Тере булганнарыбызга ошбу дөньяда яшәгән вакытта иң зур байлык булган иман байлыгын даими раслап, куәтләп торырга мөмкинчелек бир, Алла. Инде менә барыбыз да шул төзелә торган мәчетебезнең инде нигенә кереп, залына кереп дога кылабыз, инде шул теләкләр телибез, инде шул дөньядан Алла Тәгалә җиңеләйтсен, Я Рабби ясир, вә лә тугасир сахил вәләйна, Я Рабби тәммим бел хәйр. Җиңеләйт, Раббым, авырайтма. Инде ахырын хәерле кыл. Шул инде ушбу мәҗлесләр, илләрнең мәчетләрнең төзелешләренә ярдәм итүчеләр инде үзләренең хәләл малларыннан, үзләренең кул, үз куллары белән күп иттереп хәер садакалар белән дога мөрәҗәгать итәләр, Раббым Алла. Һәр барчасының инде ушбу биргән садакаларын кабуллыкларга ирештереп, һәр барчасының уш биргән садакалары урынына уйламаган җирдән киң хәзер ризыклар насыйп итә, Раббым Алла. Калган гомерләрен тегәннәреннән тыелып яшәргә, кушканнарны үтәп яшәргә һәр барчабызга да насыйп вә мияссәр кыл, Раббым Алла, иншалла. Раббым, инде бу мәчетнең тарихы инде барыбызга да билгеле. Инде бу мәчетнең тарихына килгән вакытта инде барыбыз да беләбез. Инде ул озак еллар бер нәрсә төзелмичә дә торды. Менә шул вакытлардан инде Аллаһ Тәгалә безне сынады, сынарлармы, сынмаслармы, инде иманнары ныклымы, ныклы түгелме дип, менә шушыларны инде безнең кемнең кем икәнен белергә инде менә шулай итеп безгә мөмкинлек бирде, ярдәм итте. Инде калган гомерләрне шулай шушы мәчетләрдә төзелеп бетеп, шушы мәчетләрдә гыйбадәтләр кылырга һәр барчабызга Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр кылсын, Раббым. Я Раббым, тапшырдык үзеңә. Рәхмәтләреннән ташлама, Раббым, каһәрләреннән сакла. Раббана ла тузиг кулубана бәгъдә из һадайтана ва һаб лана мин ладунка иннака антал ваһһаб. Раббана اغфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Аллахумма.